Яңа елны һәркем көтеп ала. Декабрьгә аяк баскач елда шушы чорда Мөсим үзәгенә чыршы куела. Берничә ел инде район мәдәният йорты каршында урнаштырылучы үзәк чыршының быел урыны үзгәрде. Елда шулай чыршы куябыз инде үзәк мәйданыбызга быел урын чут кенә үзгәрттек. Былтыр Долгутер башында булса, быел Серсемустюмовда килгән кунакларга матур булып сакланып торсыннар шул. Мөсим йөрәге скверында балкып торачак чыршының тимер конструкциясын районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе егетләре урнаштырды һәм ылыслар белән бизәде. Узган елдагы кебек быел да чыршы табигый ылыслар белән бизәлде. Монда инде балаларга да, килгән кунакларга да җайлырак булсын дип, уңышлырак булсын дип, шуңа монда үзгәртергә уйладык. Урыннан кала берсә инде администрация әйткән соракка басып җитештерәбез. Сәхнәләрне дә җитештерәбез алар берсә. Тимер конструкцияга караганда инде шын ылыс ботакларга бизәлү үзе бер моторлык, үзе бер гүзәллек булып торачак инде. Үзәк чыршыда утлар рәсми төстә 16 декабрь көнне 16 сәгать 30 минутта кабыныр дип көтелә. Әлеге чарага барлык райондашларыбызны да көтеп калабыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөсим телевидениесе.